Татарстан Язучылар берлегенең YouTube каналын карап баручы тугры дусларыбыз бүген шушы Язучылар берлегендә үзенең шактый гомерен багышлаган күренекле әдибебез Камил ага Кәрим. Менә бездә ил тарихы дигән бер бар име. Ил тарихы, җир шары тарихы, гомумән бар язучыларның үз тарихы. Язучылар арасында тарих. Тарих нәрсә ул? Менә шушы безне үстергән буын. Һәм кемнәргә ияреп җиргән, кемнәрне тыңлаган, кемнәрнең акылын сеңдергән име. Әйтик, менә мин сәхнәгә чыгуга иң беренче күргән кеше Мәхмүд Хөсәен булды. Аның исеме мине сәхнәгә алып чыкты. Ул әкәмәт кызык кеше иде. Җитди дә, шаян да име, аңлап булмый торган һәм фронтовик бит. 16 яшыннан сугышка киткән үз теләге белән. Аны җибәрмиләр, яшьсин дип. Ул бара. Кызыл йолдыз ордены кавалеры. Шушы кешедән ничек елмаю табырга була? Ул үзе шат күңелле һәм аның белән бергә чыга идек без. Үзе белән бергә чыкканда юк, аның турында сөйли торган идек. Менә аның китабы, Мәхмүд Хөсәеннең сонетлар китабы, Җир мәрҗәннәре дигән минем кулда. Һәм аның үзе миңа автограф белән язып биргән китабы бу. Автограф белән. Мин туганча чыкмадым икән бу. Моның елы 82 ел. Ләкин 23 февраль фронтовик шагыйрь Мәхмүд Хөсәеннең 23 февральдә миңа бүләк иткән. Миңа гына түгел. Бу хәзер Казан язы дигән безнең зур тамашалар була иде. Язучылар һәм артистлар чыгышы белән Казан язы дигән бөтен клубларда, мәдәният сарайларында, районнарда йөри идек. Шуннан соң Сәйид Галиев исемендәге мәдәният сараенда, Дербышкада, Мәхмүд Хөсәеннең туган ягы инде ул Дербышка бисәсендә яшәгән име. Дәрвишләр түгел, Дербышка дип әйтик. Аның өе шунда гына. Шуннан бу кичәдән соң безне алып китә. Госман Сәдәне, Рифкат Аулинны мин алып китә бу өенә. Әйдәгез, мин сезне казакша ит пешереп, бәрәңге белән сыйлыйм әле ди. Кирдек. Һәм сезнең яшь дигәнчә дә эшләгән чак түгелме? Минем бу нәкъ яшенче газетасында эшләгән чагым. Ләкин мин инде язучыларга чыган пропаганда бүлегеннән чыгышлар ясыйм, юморлар сөйлим, үземне язган хикәяләрне укыйм. Бу минем нәрсәдер кем әйтмәкче, хөрмәт итү дип аңладык. Кайтабыз, өенә малак сыйлады бу безнең матур гына. Һәм шуннан соң Мәхмүд Хөсәен саубулашкан вакытта 23 февраль фронтовик битеме. Аңа кемдер иң якын кешеләрен өенә күрәсе килгән име. Шуннан бу хәзер Рифкат Аулинга, Госман Сәдәгә миңа китап бүләк итте. Нәкъ шушы китапны, соneтлар китабы. Кайдадыр булган тапкан күп итеп, һәм безгә, ишебезгә дә көтеп тор. Булды, яза бу. Автограф яза. Булды, хәзер миңа язды. Шуннан Госман Сәдәгә, хәзер уйланып торды, Госман Сәдәгә язды. Рифкат Аулин, и тагын яза бу миңа. Шуннан ярар Мәхмүд Хөсәен, хәзер мин сез зат ашыгам, ди. Siz әзерләнә торгыз битәбез хәзер. Шуннан нидән Мәхмүд Хөсәен әзерләнгән арада без тиз генә моның автографын укыйбыз. Кемгә нәрсә язды икән бу име? Шуннан хәзер бер заман Госман Сәдә укый. Госман, зирәк бала, уч төбеңдә ут яна, минем 10 еллык хезмәтем тамчылап сеңгән аңа. Госман Сәдәгә малайымы? Ярар. Хәзер Рифкат Аулин әйтә, миңа нәрсә язды икән? Риф, зирәк бала, уч төбеңдә ут яна, минем 10 еллык хезмәтем тамчылап сеңгән аңа. Так, мәйтәм, миңа бәребер башкачадыр. Камил, зирәк бала, уч төбеңдә ут яна, минем 10 еллык хезмәтем тамчылап сеңгән аңа. Шуннан аңладык инде, бит, чынлап та автограф язу бик авыр. Госман Сәдә үпкәләп ишек катында күзгә янында өстәлгә ыргытып китте китабын моның, ләкин без алып кайттык. Ни өчен алып кайттык? Бу китапны мин һаман саклыйм. Автографта түгел хикмәт. Хикмәт автограф кул куйганның датсында. Менә бу 82 ел 23 февраль Совет армиясе бәйрәме көне Мәхмүд Хөсәен безне бердән-бер лаек кеше дип чакырган үзенә. Шуңа күрә мин ул кешене хөрмәт итәм. Исторада аның Мәхмүд Хөсәен булып яшәп алдым мин заманында бит. Ул аны үзе тыңлады, килеп. Һәм тарих, әдәбият тарихы менә шушындый инҗе мәрҗәннәрдән тора. Камил абый, якты хатирәләрең өчен рәхмәт. Син үзең дә фронтовик улы. Фронтовик рәхмәт, шул. Фронтта харап булганнарны аңлыйбыз име? Бит кайтып үлгәннәре күпме фронттан? Фронт җәрәхәте белән име? Менә аларга бик хөрмәт җитмәде ул кешеләргә. Минем әти менә шул кайткаш үлә. Исән сау кайткан, ләкин ул фронт җәрәхәтеннән үлә. Мин туам, әти үлә. Ләкин мин ни өчендер
юмор хисе өзімді сеземеймі. Нәрседен ол? Ол мына шушы күреш тудыра юморны. Мәхмүт Хүсейнді халық алдына шықса, шарқылдап күлә халық. Нәрседен күлә ол? Оның сөйлей білуінен, оның мына жаратуынан, өзіңіне түгіл, дүния көлем әдебиетін сөйлейді халыққа. Һәм анары буш түгел бит. Гаҗәеп бит. Бір заман мұның пайымысы болған. Пайымысы бар инаның, не? Рәхимә деген. Ауылға келіп чәбіз. Рифқат Аулиның ауылына бардық. Юғарыстан районында, Яңа Болгар ауылында. Клубқа халық сыймай. Мәхмүт Хүсейн келген. Ну біз еріп келдік енді, Рифта менде. Халық сыймай. Шондан ауылны бір нейін таптар да урамында халықны жидылар. Клубқа сыймай халық. Рифтің туған ауылында. Мәхмүт Хүсейн ете, сіз меңа Рәхимә есімні күші бар ма сіздің ауылда? Алып келіңіз. Мен аңа бағышлап пайым ижат еттім. Сондан кеттілер іздеп, үш Рәхимә таптылар. Бірсіне 70 яш, бірсіне 45, ну бірсіне әлі 8 гіне яш, ол да Рәхимә. Мұны сондан сәң алып келдіңіз мұнда, алып қойғыз аны, обайтаны мен туғанда. Сондан Рәхимә деген апаға қарап пайым оқи. Бүтін Яңа Болгар ауылы, Рифқат Аулин туған ауылында. Ай, қаралы Мәхмүт Хүсейн бит ғашиқ болған екен бұл Рәхимәге. Ауыл сайын шушын оқиды ол. Рәхимәлерін таптырып ейме. Міне әдәбият һәр вақыт халық белән контактта аның. Біз Камил абай белән 14 елга якын Казан утлары редакциясында эшләдек. Мәхмүт абый сиңа гантилләр күтәртеп йөргәнне сөйләде. Дөршат апа Зәйнәшевә дә баранда. Монда Мәхмүт абый бит ул әйтә иде. Менә ди бер заман ди фронтта карыйм снаряд килеп төште өстемә ди. Снаряд килеп төште өстемә ди. Уянып кетсәм ди, айнып ди. Үзе дә артиллерист бит әле. Ай, артиллерист. Аягымның бер ягы бер якка карый ди. Икенче аягым икенче якка карый ди. Һәм миңа кая барырга? Ике аяк ике якка карый. Врачлар ди, кисәргә дип әйттеләр ди. Кистермим, ничек мин шушы 18 яшымнан хәзер фронттан кайтырга тиеш аяксыз кистермим. Шуннан бара бурып куйдылар ди. Әйме? Жүрүп киттем ди. Менә Мәхмүт юмор хисе бит. Юк, искиткеч. Аның шушы трагедияны юмор белән әйтә, әйме? Менә шушы аның фронтовик булуы ол үзенчә безнең арада безне яшәш итеп сөйләшә белә иде. Яшәш итеп. Менә ниндидер мин сез кем монда дигән әйбер юк иде. Менә Мәхмүт абыйның сагындыра торган яклары шунда. Әлбәттә, аның иҗатына әле бәя бирүче юк. Аның гомумән бездә әдәбиятта бит бәя бирү юк инде. Китте, уnuttuk. Камил абый, гантилләрне сөйлә инде. Шуннан хәзер, гантил. Шуннан хәзер аяк ике якка, ләкин туры айттык ди. Бурдылар ди врачлар ди. Кистермим ди. Ну врачлар әйттеләр. Сиңа бу бик нигә төшәр? Авырлыкка бу аягын калдырабыз инде. Ярар, кисмибез име. Шуннан менә сиңа бу авырткан аякка хәзер күтәреп җиргә туры киләчәк авырлык. Ике пытлы германдан име. Кая герейне? Җайсыз портфельгә салмый. Ике гантилга бу. Менә шу гантилне авырткан аягыңа ягына күтәреп җиргә тиешсин. Аягың ныгый шуның белән мускулы ди. Хәзер без Югарыстан районына чыгып киттек, пропаганда бүлегендә. Камил абый, син язучылар берлегендә эшләгән чак бу, ничә ел? Мин Язучылар союзының пропаганда бүлегендә эшлим. Әлеге дә баягы 81 ел бу име. 81-82 түгел әле. Әле без моңа барып җитмәгән китап бүләге түгә. Гаҗәеп шәхесләр име. Мәшәгыйть абый. Салют, бөтен язучы җыри. Шуннан хәзер ни ди? Менә миңа Югарыстанга барам инде. Менә бу портфельне ни, сез күтәреп җирегез әле. Мин инде анда бик бер салдым ди. Әле әйтми портфельдән нәрсә барын. Ярар, ничек инде Мәхмүт абыйның портфелен дә күтәрәбез, үзебезнең чемоданында дигәндә име. Улакта рюкзак юк. Шуннан җөрибез, Югарыстанны җөреп чыктык. Мәхмүт абый, нәрсә соң бу портфельдә? Син нәрсә алып килдең соң? Консервамы, авыр, ни, ашауның фәлән кытлык булса, кая кытлык булсын инде партия заманында язучы кая бара, рәхәтләнеп сыйлар, туйлап име. Нәрсә соң бу монда? Шуннан бу пристаньга чыккач, Югарыстанда пристань килде инде дә, улакта кем әйтмешли, җөреп торганда нәрсә дип әйт, умыклар. Хәзер шуннан, миша күрсәтәм монда нәрсә барын дип әйтә. Портфельне ачып җибәрде, ике гантел тегендә. Ну, Мәхмүт агай, без гантел күтәреп җирдек менә. Врачларны кызык иттем әле. Алар миңа тиреләсен килсә, менә шушы яңа гантел күтәреп, портфельгә гантел белән күтәреп җир. Кызык иттем әле, менә сезгә күтәртеп җирттем ди. Һәм бәрбер исән сау иде, ул бездән күбрәк. Мин аның турында мәкалә язым Казанларында һәм исемен куйдым. Йөрүмсәк командир дип. Йөрүмсәк иде ул. Менә кистермәү аягын еме. Үзе саклап калган үзен үзе. Әле ул юбилейга әзерләнеп, ниләр киемнәр тиктергән иде парадны. Юбилейна бары җитмәде инде.
Lakin әдәбиятта шундый шәхесләр кирәк, һәм алар безнең әдәбиятны күтәрә генә.